Исәнмесез турудан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүген программада. Путин һәм халык. Люди пишут, что жить стало тяжелее. Когда станет легче? Ну, это действительно так. Поэтому я обозначил эту тему как одну из наиболее острых. Туры элемтәдә Владимир Путин халыкны борчыган кайсы сорауларга җавап бирде. Айза Шаймарда. Бердәм Россия партиясеннән кандидатларны расладылар. Очень важно, чтобы у нас был сильный, профессиональный, работоспособный парламент. Партияның бурычларын Фәйрүзә Мәҗитова ишетте. Бер төндә ике сабыйларын югалталар. Бу шундый ситуация безгә бик каты трагедия инде, районга да, шәһәргә да. Бөгелмә районында килеп чыккан янгынның сәбәбе нидә? Тулырак Рания Абдрахманова. Бүген бөтен Россия телевизион каналлардан, интернет сәхифәләреннән Владимир Путинны тыңлады. Ил хакиме туры элемтәдә халыкның сорауларына арадашчысыз җавап бирде. Бу аның 17нче тапкыр аралашуы. 4 сәгатьтән артык барган чарада иң җитди проблемалар яңгырады. Беренче чиратта социаль мәсьәләләр. Күп балалы гаиләләр, декретта утыручы әниләр зары, чүп реформасы һәм иң мөһиме халыкның керемнәре кимүе. Айзат Шаймарданов дәвам итә. Люди пишут, что жить стало тяжелее. Когда станет легче? Ну, это действительно так. Поэтому я обозначил эту тему как одну из наиболее острых. Беренче сораулардан Владимир Путин җитди темаларга җавап тота. Соңгы елларда халыкның киреме кимүен ил президенты да таный. Төп сәбәпләрен һәм киләчәккә нинди өмет булуын ил башы аерым аңлатты. Постепенно доходы начали восстанавливаться. И банки предоставляют сейчас кредиты гражданам, ну, условно говоря, под залог 40% заработной платы, что, конечно, чревато... Рискованно. Да, рискованно, на мой взгляд. ЦБ должен обратить на это внимание. Генеральный способ – это повышение производительности труда, развитие экономики. Бу Владимир Путинның инде 17нче тапкыр туры элемтәгә чыгуы, әлеге формат һаман да үзенең популярлыгын җуймый. Очрашу башында гына да халыктан инде 1,5 миллион сорау мөрәҗәгать кергән иде. Бернинди арадашчысыз Путин һәм халык технологиясе нәтиҗәсе бу. Менә габгады декретта утыручы әни, аның төп бурычы яшь ярымнан соң декретта утыручы хатын-кызларга бары айлык 50 сумлык пособие гына түләнә. А даже такие мысли возникают, что лучше бы эту выплату вообще отменили и не растрачивали средства госбюджета. Владимир Путин коткаручы проблеманы урында у хәл итте диярлек. Мы вместе с Катей можем прямо сейчас принять это... Нет, не посчитать, а принять решение. Если мы с 1 января 2020 года будем уже с 0 до 1,5 лет выдавать семьям с доходом 2 ПМа, а это значит, что у нас в эту меру поддержки попадут 70% семей. Это уже заметно будет. Күп балалы гаиләләр мәсьәләсенә дә зак тукталдылар. Күпчелекне ташламалы 6% ипотеканың күп җирдә бирелмәве борычы. Путин хөкүмәтне тәнкыйтьтә тотты. Это реальная ошибка правительства России. Значит, соответствующих структур. В чем она заключается? В том, что Минфин не выделил достаточных ресурсов. В принципе, эта проблема уже решена. Минфин выделил необходимые ресурсы. Надеюсь, что в ближайшее время пойдет и все это будет видно на практике. Независимо от записи к врачу, все равно живые очереди. Второе – это отсутствие профильных специалистов, что самое важное. Россиянең төп бәласе юллар гына түгел, сәламәтлек саклау өлкәсендә очрашуда бер артлы сырхауханәләрдән сораулар килде. Хезмәт хакы, кадрлар җитми, дәвалау дәрәҗәсе дә бик түбән. Проблем очень много. Но в принципе отрасль развивается. Лекарств на стадии полно, а в аптечной сети нет. Значит, ну, что касается денег, могу сказать, что особенно по онкологии там значительное увеличение. Мы в 2 раза увеличили финансирование закупок препаратов по онкологии. Социаль тормышны бары икътисадны күтәргәндә генә эшләргә була. Узган ел президент игълан иткән 12 ил күләм проект шуңа ярдәм булачак. Нәтиҗәсен халык кайчан күрә башлар? Төп сорау шул. Нам нужно изменить структуру нашей экономики. Нам нужно, безусловно, сделать ее высокотехнологичной, цифровой, толкнуть производительность труда и на этой базе обеспечить рост благосостояния граждан. Туры элемтәдә аз-маз сәяси мәсьәләләргә дә фирка, шәхси тормышка да тукталдылар. Голунов наркотик саклауда гаепләнеп, нахакка кулга алынучы турында да сүз булды. Ләкин моңа карамастан наркотиклар белән көрәшү кануны йомшартылмаячак, диде президент. Либерализовать эту сферу деятельности, на мой взгляд, нет.
Потому что угроза для страны, для нации, для нашего народа очень велика. 4 сағаттан артық барған очрашуда Путин 70-ке якын сорауга җавап бирде. Ахырдан президентка үзенә шәхсән кагылган сораулар яуды. Я бы действительно хотел отдохнуть свободно и неузнаваемо. Но я понимаю, что это нереалистично. Файза Шаймарданов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүген ил башлыгына сорау бирүчеләр арасында Татарстанлылар да бар иде. Владимир Путинга Украинадан Чаллыга күченеп кайткан 11 балалы Люльковичлар гаиләсе мөрәҗәгать итте. Алар автокалага Донецк өлкәсеннән 5 ел элек хәрби бәрелешләр башлангач килә. Ләкин гаилә башлыгы белдерүенчә, Россия гражданлыгын гадиләштерелгән тәртиптә ала алмыйлар. Әлегә вакытлыча гына теркәлгәннәр. Президент гаиләгә булышырга шандырды. Башка төбәк җитәкчеләре кебек үк туры элемтәдә булган Рөстәм Миңнеханов Чаллы хакимиятенә Люльковичларга ярдәм итүне йөкләде. Кичен гаиләгә башкарма комитет җитәкчесе Ренат Абдуллин килде. Безгә билгеле булганча, бу гаиләдән гражданлык алу өчен 2 генә кеше мөрәҗәгать иткән була. Бүген туры элемтәдә күп балалы гаиләләрне борчыган сораулар да яңгырады. Шуларның Россия күләмендә кабыргасы белән торганы гаиләләргә бирелгән җир участоклары. Тәгаенләсәк, аларны инфраструктура белән тәэмин итү. Бу элемтәгә җибәрү өчен Тукай районының Подсолнухи бистәсендәге күп балалы гаиләләр дә ролик яздырган иде. Бу язма Россиядәге меңләгән гаиләнең зары булып яңгырады. Бу кырларда әлегә җил генә уйный. Тораклар анда бердә, монда бер. Россиянең кайсы төбәген алып карасан да, күп балалы гаиләләргә бирелгән микрорайоннар шундый хәлдә. Бу законны Дмитрий Медведев 2011 елда имзалаган иде. Ил хөкүмәтендә кануны да булды, төбәкләрдә җирен дә таптылар, тик инфраструктураны кем хисабына сузасы. Закон моны тәгаенләмәде. Татарстанда участок алган 32 мең гаилә бар. Барлык участокларны ут, газ, сулы итү ким дигәндә 40 миллиард сумга төшәчәк. Уважаемый президент, мы дети многодетного поселка. Наши мамы и папы построили нам дома. Нам очень нравится в них жить. Но есть одна проблема. У нас нет дорог. Bütün ил халкы борчуын менә шушы роликка Тукай районының Подсолнухи балалары сыйдырган. Монда да юллар юк. Біз бүген монда барып кайттык, шыннан да халык үзләре түшәгән юлдан йөри. Вот то, что здесь вот этот бой хаотично наложен, это вот как бы произведение, как бы результат деятельности самих жителей. Они пытаются своими силами, скидываясь. Это сейчас хорошо, дождя нет, нормально. Чуть дождик, все. Нишләп берничә ел буе бер юлда салынмаган? Роликтагы мөрәҗәгатькә тикшерү комитеты игътибар иткән. По данному факту следственными органами Следственного комитета России. Әлеге фактны Россия тикшерү комитеты тикшерә башлады. Аларга әлеге видео мөрәҗәгатьтә әйтелгән мәсьәләләрне өйрәнергә туры киләчәк. Эш төгәлләнгәч кенә карар кабул ителә. Тукай районы бу бистәне 100% электр белән тәэмин иткән. Чиратта су. Быел 14 километрын сузалар, тагын 30 кала. Әлеге халык я читтән ташы, я үзе кую казый. Газ юл буенча эш дәвам итә. Юл төзелеше буенча конкретно гына теге яки билгеле бу вакытка акчалар бүленеп бирелә дип пока мин әйтә алмыйм. Чөнки ул Тукай районы бюджетыннан бүлеп бирелә алмый. Бүген әлеге теманы Казан Кремлендә дә шәрехләделәр. Монда Подсолнухи бистәсен Чаллы шәһәре белән бәйли торган юл салына, су торбалары сузыла, электр бар. Юл мәсьәләсе федераль үзәк белән берлектә инвестиция программалары аша хәл ителәчәк. Бүген республикада күп балалы гаиләләргә бирелгән участокларның 40%-на ут кертелгән. Су һәр 12-нчесендә бар. Газ торбалары 11% торакка сузылган, асфальт 3,16% торакта. Федераль үзәктән аерым ярдәм каралмаганлыктан бу мәсьәләне Татарстан үз бюджеты хисабына хәл итеп бара. Шул исәптән газ белән су кертү программалары аша. Тик бер юлы һәммәсендә эшләп бетереп булмый. Сәрия Хабибуллина, Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Көн кадагындагы һәркемне борчый торган һәм ачыктан ачык быелгы аралашу тагын нәрсәсе белән аерылып торды. Белгечләр фикерен тыңладык. В начале прямой связи, во-первых, было сказано, что... Туры элемтәнең иң башында күп балалы гаиләләр яши торган бистәләрне төзекләндерү турында сорау яңгырады. Чыннан да әлеге мәсьәләләр илнең бөтен төбәкләре өчен актуаль. Зур төзелешләр бара, халык саны арта, балалар туа тора. Шуңа күрә мондый мәсьәләләрнең калкып чыгуы табигый, һәм аларны хәл итәргә кирәк. Настолько разнообразные были вопросы, охватывали такие разные темы, начиная от китов. Сораулар шул кадәр күп кырлы, әңгәмә барышында китлардан алып Трамп һәм стратегик кораллы көчләр темасына кадәр күтәрелде. Туры элемтә өчен бу гадәти хәл. Ничек кенә булмасын, мондый форматтагы аралашу бик кызыклы, файдалы һәм кешеләргә үзләрен борчыган сорауны турыдан-туры президентка җиткерергә мөмкинлек бирә. Те вопросы, которые поднимались
относительно ЖКХ, относительно здравоохранения и других. Гадәттәгечә торак коммуналь хуҗалык, сәламәтлек саклау тармагына кагылышлы сораулар бик күп. Аларның һәр вакытта да уңай шишелмәвенә президент та игътибар итте. Бу мәсьәләләр елның-елында кабатлана, ләкин моңа карап саннар кимеми. Шәхсән мине иң борчыганы шул булды. Әмма президентның төбәк башлыклары, министрлык һәм ведомство җитәкчеләре алдына куйган бурычлары проблемаларның шишелүенә өмет уята. Кандидатлар билгеле, программа расланган. Бүген Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге дәүләт советына сайлауда катнашу өчен тулы әзерлеге хакында игълан итте. Исемлек зурдан. Сентябрьдән фракциядәге депутатлар составы яртылаш яңарырга мөмкин. Фирка җыелышыннан Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Бердәм Россиянең төбәк бүлеге 30-нчы конференция төп мәсьәлә парламентка сайлауларга кандидатлар исемлеген раслау. 500ләп катнашучы, алар арасында президент Рөстәм Миңнеханов та бар. Все сильные стороны нашей партии, сплоченность и единство партийных рядов, компетентность и профессионализм кадров должны быть направлены на реализацию главного принципа «все для людей». Партиядан депутатлыкка кандидатларны праймериз аша сайлап алалар. Хәзер дәүләт сайтында фиркадан 82 депутат сайланган. Ә яңа исемлеккә аларның бар тик яртысы 43 генә кергән. Мөхәммәдшин, Насырова, Чагин. Алар исемлек башында. Халык праймеризда сайлаган. Кандидатлар партиядан һәм бер мандатлы округлардан тәкъдим ителә. Беренчесендә 56, икенчесендә 46 кеше. Төрле яшьтәге, төрле һөнәр ияләре, абруйлы кешеләр. Единая Россия предлагает достойных кандидатов, четкую программу действий с ясными приоритетами и перспективами развития, новые возможности для гражданского активизма и участия в принятии решений. Конференция делегатлары бүген сайлау алды кампаниясының программасында кабул итте. Төп бурыч республикада тормыш дәрәҗәсен күтәрү, халык ихтыяҗына карап социаль программаларны камилләштерү. Киләчәктә һәр бер Татарстан ватандашы да тормышы мул булсын өчен без иң әввәл миңа калса, гомумән алганда бюджет керемен кайгыртырга тиеш. Авыл хуҗалыгында эшләүчеләргә кагылсак, бу очракта мин Кулашлы рәвештә техник яктан коралланышны арттырырга кирәк дип саныйм. Балалар да бик күп мәктәпләрдә укытучыларның нагрузкасы чыннан да зур, һәм инде психологлар хакында бик күп сүз йөртәләр, психологик ярдәм бүгенге көндә балаларга гына түгел, әтиниләргә генә түгел, укытучыларның үзләренә дә кирәк. Һәр сайлаучыга барып җитү, актив, ачык, гадел булу. Агитацияның барлык ысулларын куллану, җәмгыятьтәге иң актуаль мәсьәләләрне халык белән бергәләп хәл итү. Сайлау алды кампаниясенә фирка әнә шундый бурычлар куя. Кроме тех программ, которые мы реализуем, 12 национальных проектов. И, конечно же, очень важно, чтобы у нас был сильный, профессиональный, работоспособный парламент. Главная задача – сохранить большинство в парламенте республики политической партии «Единая Россия». Бу эшнең нәтиҗәсе 8 сентябрьдә булачак сайлауларда күренәчәк. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Чиста керемне 5 миллиард сумга җиткерү, картадагы акчаны терминал аша түгел, кибеттәге касса аша алу, эшмәкәрләргә займ бирү вакытын кыскарту. Бүген әлеге яңалыкларны Акбарс банк акционерларының еллык гомуми җыелышында җиткерделәр. Монда катнашкан президент Рөстәм Миңнеханов банкирларга берничә җитди бурыч куйды. Халыкка хезмәт күрсәтүдә ниләр үзгәрергә мөмкин? Рания Абдрахманова тыңлады. Я смотрю в камеру, и меня сразу же опознают. Бер елмаю хисабына хезмәткәрнең офиска керү мөмкинлеге. Казанда Акбарс банкның эш бүлекчәсендә шундый система эшли. Ул Face to Pay дип атала. Face to Pay система аша кешеләрне эшкә йөз буенча кертәләр. Чөнки Face to Pay системасы биометрия аша сезне аңлый. Помимо нас в этой системе Республиканың банк системасына кертелә торган яңалыкларны бүген Рөстәм Миңнехановка күрсәттеләр. 2018 елда банкның кереме 3 тапкырга артып 3 миллиард сумга якынлаша. Активы 498 миллиардка җитә. Бу кредит портфеле зураю белән бәйле. Основную долю в пассивах банка традиционно. Банка күпчелек акча шәхси корпоратив клиентлардан һәм дәүләт оешмаларыннан килә. Былтыр физик затлар 4 миллиард, юридик затлар 53 миллиард сумга күбрәк акча сала. Ышанычлы запас булганлыктан без үзәк банкка кыска вакытлы финанслар сорап мөрәҗәгать итмәдек. Рөстәм Миңнеханов банкның финанс күрсәткечләре тотрыклы булуга басым ясады. Агымдагы елда чиста керемне 5 миллиард сумга җиткерү бурычын куйды. Моннан тыш кече һәм урта бизнес оешмаларына ярдәм итәргә кирәклекне искәртте. Банку следует совместно с гарантийным фондом проработать запуск выдачи быстрых микрокредитов со сроком рассмотрения не более
3 дней. Әлешләп акча кертеп йорт төзүне эскроу счетлар системасына күчерү банклар өчен быел кабул ителәчәк карар. Мондый акчалар белән эшләүче банклар исемлегендә Ак Барс та бар. Татарстан президенты куйган бурычларның тагын берсе халыкның карта белән түләү мөмкинлекләрен арттыру. Мисал өчен быел Сабар районының 20 авылында банк махсус сервис эшләтеп җибәргән. Аның буенча картадагы акчаларны кибет кассасы аша салдырырга мөмкин. Рөстәм Миннеханов әлеге схеманы Татарстанның башка торак пунктларында да кулланырга тәкъдим итте. Керемнән калган акчадан быел дивидендлар түләмәскә карар кылдылар. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Ирегез куып чыгардымы? Балаларны җәберлиләрме? Күрше әбисенең пенсиясын тартып алалармы? Баланы табырга тиеш. Анан әйберләрнең бөтенесе бала әйбере, үзе әйбере анда тоже калды. Ул бит алырга тиеш. Нинди телефон номеры белән шалтыратырга була? Глюсә Исмәгыйлова белә. Внимание! Говорит Москва. 1941 елны сугыш башлану хәбәрен татарстанлылар ничек кабул итә? Овчина, шерсть, шерстяная пряжа. Наше население сдавало теплые вещи. Барысы да фронтка, барысы да җиңү өчен. Тарих битләрен Айгөл Бәдретдинова яңартты. Бүген Казан Кремлендә Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев ага хан премиясе комитеты әгъзасы ЮНЕСКОның элеккеге генераль директор урынбасары Франческа Бандарин белән очрашты. Ул Казанга Татарстанның тарихи мәдәни мирасына багышланган басманың координаторы буларак килгән. Минтимер Шәймиев әлеге китап өчен интервью бирде. Шулай ук ага хан фонды белән хезмәттәшлек мәсьәләләре карала. Сентябрьдә Казанда әлеге фонд эшчәнлегенә багышланган чара үтәчәк. Казанда автомобильләр саны елдан-ел арта, шуңа да башкала үсешен 30-35 елга алдан күз алып эшләргә кирәк. Әгәр чаралар күрелмәсә, бу коллапска китерәчәк. Бүген Казан мэры Илсур Метшин шәһәр думасының 34нче сессиясендә яңа генераль план буенча үз фикерен җиткерде. Депутатлар 13 сорау карый, төп мәсьәлә Казан генпланын хәл итеп бетерү. Чөнки аның хәзергесе 2020 елның 1 гыйнварында гамәлдән чыгачак. Дәрвишләр бистәсендә яңа юл салу мәсьәләләре карала, чөнки тынычлык урамыннан гына 1 сәгатькә меңләгән машина уза. Киләчәктә бүкеләр тагын да артачак. На комиссиях будут рассмотрены эти вопросы все подробно. Комиссияларда әлеге сораулар җентекләп каралачак. Халык белән инде бу мәсьәлә буенча 3 тапкыр очрашып фикер алыштык. Мин эшли башлаганда башкалада 300 мең машина булса, хәзер 435 мең. Шуңа да шәһәр җитәкчесе буларак без Казанның үсешен истә тотып эшләргә тиеш. Әгәр чаралар күрмәсәк, бу коллапска китерәчәк. Кызым пенсиямны тартып алды, ирем өйдән куып чыгарды, балаларның ашарына юк. Татарстанның кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкиленә әнә шундый эчтәлектәге мөрәҗәгатьләр килә. Узган ел аларның саны 200 булса, быелның 5 аенда гына да инде 160-ка җиткән. Мондый хатларны башка иҗтимагый оешмаларга да юллыйлар, шуңа итәгә барлык ведомстволар бергәләп кайнар линия шалтыратулар кабул итәчәк. Мондый гаиләләргә акчалата ярдәм белән генә булышып булмый, кайберләре пособиене берничә көндә туздырып бетерә. Ярдәмгә мохтаҗ балалар кабат шундый ук хәлдә калырга мөмкин. Республикадагы ведомстволар шуны кайгырта да инде. Хәтта ятим калган балаларга әти назы бирде, әтиләр советы бар. Бер үзе калса, малай булса, аңа сирамны әти кирәк. Менә алар шундый балаларны алалар, өйрәтәләр аларны. Республикада эшләп килүче 12 өстенлекле проектның күбесе социаль юнәлештә. Алар көн кадагындагы мәсьәләләрне чишәргә булыша үзе. Әмма бер көндә генә хәл итеп булмый торганнары да бар. Узган ел күпчелек мөрәҗәгатьләр балалар бакчасында урыннар юклыкка кагылышлы иде диләр. Бүген әтиәниләр җәйге яллар оештыруны кайгырта. Выгнала дочь из дома, отобрала паспорт, пенсию за 2 месяца, сколько сумму назвать не может. Әмнә гаиләдәге низаклы хәлләрне полиция, прокуратура, судсыз хәл итү кыен. Иҗтимагый оешмалар, депутатлар юнәлеш кенә бирә. Бүген май аенда ире куып чыгарган йөкле хатынны мисалга китерделәр. Әйберләрне бесплатно аңа бирмиләр, чөнки анда договор төзелгән ире белән. Ире исеменнән отдел полиция булышыр или прокуратурага бара кирәк. Без аны, конечно, язып җибәрәбез. Менә хәзер бүген без аның белән сөйләштек. Конечно, булышырга кирәк ул хатынга. Мондый очракларда юрист, психологлар белән дә булышалар. Иң мөһиме битарафсызлык. Гадәттә мондый гаиләләр үзләре ярдәм сорап мөрәҗәгать итмиләр. Янәшәдәгеләрнең игътибарлы булуы кирәк. Күршегез, якыннарыгыз авыр хәлдә түгелме? Иртәгә көн дәвамында кайнар элемтә линиясына шалтыратып мөрәҗәгать итәргә була. Белгечләр җавап бирәчәк. Глюсә Исмәгыйлова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Бір түнде 2 сабыйларын юғалталар. Бүгін Бөгілме районында келіп шыққан күшлі янғында 2 бала өлі. Бірсіне 3, екіншісіне еш ярым болған. Обайлы сіңілі Рахман Куловлар. Йыртны ұп қама балған вақытта әтилері іште, әнилері йоқлаған бола. Қатынның өзінің де күршілерігіне құтқарған. Где-то мы вышли 1:30, наверное. Бутын Бөгілме халқы көңілінде ең қараңғысы болып ұзақ сақланашақ әлем. Түнгі бірде әлігі йыртны ұтқама бала. Береді Рахман Куловлар ғайлесі яшеген ата-ана 2 бала. Фажиға келіп шыққан вақытта әтилері іште бола. Әнилері балаларны ятқырғаш өзі де йықлап кете. Түнле уянып кетіп түтін шыққанны көре. Тәрезені уатып, ярдәм сұрап қышқыра. Через забор услышал, как, в общем, там кричал. Күрше егеті шитен аша хатынның ярдәм сұрап қышқырғанын ишеткән. Тиз генә сикереп кіріп, аңа шығарға булыша. Біз шыққанда йыртны ут қамап алған иде инде. Ут иші бурнашқан веранда яғын қама бала. Шул сәбәпле өйдегілерінің урамға шығу юлы ябыла. Яңғын сөндірушілер һәм ашығыш ярдәм хезмәте тиз келіп жете. Әмма балаларны гына құтқарырга өлгермиләр. 3 яшьлек малай һәм яшь ярымлык кыз ут ішендә кала. Уже здесь пожарные были, тушили. Потом детей вынесли, уже мертвых. Белгән кешеләр Рахман Куловлар гаиләсен уңай яктан гына телгә ала. Бу йортка күптән түгел генә күченделәр диләр. Әти кеше Себердә кайтып китеп эшләгән, әниләре декрет ялында булса да, күрше урамдагы хуҗалык товарлары кибетендә хезмәт куйган. Вчера только видел я. Кичә генә күргән идем, кибеткә кердем дә, ни хәл дим, күңелле күтәренке иде, елмаеп, әйбәт дип җаваплады. Бүген иртән янгын булганын белгәч, шаккаттым. Районда да күршеләре сүзен расладылар. Семья Рахманкуловых, она нигде на учете не состояла. Бик матур, айбәт, кешеле гаилә булды инде бу. Бу шундый ситуация безгә бик каты трагедия инде, районга да, шәһәргә дә. Хәзер балалар инде җир куйнында, әниләре район хастаханәсендә. Янгындан чыккан угарның газ белән агуланып, аны Бөгелмә больницасына салдылар. Янгынның сәбәбе электр җиһазны монтажлаганда кагыйдәләрне бузу. Хәзерге вакытта суд медицина экспертизасы уздырыла. Также проводится другие. Булган хәлнең барлык шартларын ачыклау өчен башка кирәкле чаралар уздырыла. Җинаять эше ачаргамы, юкмы икәнне карыйлар. Соңгы вакытта Татарстанда мондый очраклар ешайды. Әле февраль аенда гына Апас районындагы янгында 1 бала һәлак булган иде. Шуннан соң Күкмара районында 6 һәм 3 яшьлек сабыйлар үлде. Нәрсә бу? Ата-аналарның игътибарсызлыгымы, балаларның ут белән шаяруымы, техника көйсезлегеме? Сораулар ачык кала. Рания Абдрахманова, Филүзә Хәмидуллина, Руслан Хыснединов, Алмаз Зыяддинов, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Балалар бакчасында күрсәтелмәгән хезмәт өчен түләүләр элеккегечә угалыначак. Бу булай да аз булган урыннар буш тормасын өчен эшләнә. Әлеге хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Үз теләгең белән фронтка китү хезмәткәрләр митингы Кызыл армия солдатлары өчен киемнәр әзерләү. 22 июнь Россиядә кайгылы бөек ватан сугышы башланган көн. Әлеге куркыныч хәбәрне халкыбыз ничек кабул иткән, үзе ничек тота? Бүген республиканың дәүләт архивы сугыш башланган көннәргә кагылышлы тарихи документларны тамашачыларга күрсәтте. Немец һөҗүме бомбалар һәм дәһшәт. Дошман басып керүгә халык берләшеп җавап бирә. Началась Великая Отечественная война. Враг будет разбит. Сугыш башлану хакындагы хәбәрне Казанның киез итек комбинатында шулай каршы алалар. Йөзләрдә борчу, кайгы һәм киеренкелек. Игътибар белән тыңлыйлар. Җитештерүне икеләтә арттырырга, керү һәм чыгу вакытын катгыйландырырга комбинат хәрби режимга күчә. Слушают выступление руководителя, не обязательно руководителя, наверняка и какой-нибудь рабочий, чтобы они больше сплотились и работа пошла. Бу фотосурәтләрдә дөрестлек ярылып ята. Халкыбыз сугыш башлануга митинглар үткәрә, үзе теләп фронтка китә. Менә ул моны раслаган хатлар. Бүгенге көннән алып мине ирекле сугышчылар хәрәтләренә алуыгызны сорыйм. Кайда таләп ителә, шунда җибәрегез. Нәкъ шушылай 1941 елның 26 июнендә Сәламәтлек саклау халык комиссариатының Казан бүлегендә эшләүче Раиса ханым Захар кызы үзен сугышка алуларын сорап хәрби комиссариатка хат яза. Мин газлы агуны юк итә алам, кирәк булырмын дип үз белгечлеге белән дә таныштыра. Смотрите, какие слова. Делу Ленина, Сталина буду верной до последнего дыхания. То есть это говорит о том, какой патриотизм был в людях. Сугыш башланганнан бирле тылдагылар Кызыл армия солдатлары өчен киемнәр әзерли. Менә шушындай складлар һәрбер районда булган. Яңамы кием, искеме, мөһим түгел. Иң мөһиме ул җылы, чистартылган һәм йыртык урыннары тегелгән булсын.
Не все могли отдать новые вещи. Может, у кого-то и не было новых вещей. А кто мог поделиться поношенными вещами, отремонтировать, постирать их для нашей победы. То есть такое тоже приветствовалось. Барысы да фронтка, барысы да жиңу өчен дәүләт архивы шундый кадерле документларны саклый. Алар белән теләгән һәркем таныша ала. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән имин булыгыз. По-летнему горячее предложение от автоцентра «Марка». Японский Datsun от 373 400 рублей. Звоните 4 пятерки 3 семерки. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Автоцентр «Марка Nissan» на Чуйкова заявляет: назначайте свою цену на новый Nissan. Скидка 280 тысяч не предел. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Болгарская исламская академия объявляет набор слушателей. В учебном заведении готовят магистрантов и докторантов по исламским наукам. Обучение ведется на арабском и русском языках. Направление обучения – исламское право, исламская мысль и вероучение. Подробности по телефону в Казани 590 34 98. Представьте, сколько воды должна выдержать крыша за свою службу. Незаметно для вас. Северсталь. Надежная кровля счастливого дома. В Казанском цирке с 7 июня гастроли цирковой программы «Звезды Москвы». Пожалуй, лучшее предложение этого лета от «Лада Кан Авто». Успейте забрать свой автомобиль «Лада» с выгодой до 155 тысяч рублей и получить каско в подарок. Кан Авто. Сибирский тракт 48 239 77 27. У вас заканчивается полис ОСАГО? Сделай расчет стоимости в Астро-Волге. Цены на полис автострахования вас приятно удивят. Теперь в Татарстане. Приглашаем агентов к сотрудничеству. Температура выше, а цены ниже. Не упусти свой шанс. Бери «Ладу» сейчас. «Лада Гранта», «Веста» и «X-Ray» по спеццене. Подробности в автоцентре «Парус» и на parus.lada.ru. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы барлык татарстанлыларны чәчү эшләре төгәлләнү белән котлый. Милли бәйрәмебез Сабан туйга рәхим итегез. 27 июнь Тинчурин театрында премьера Тажи Гыйззәт әсәре буенча куелган Башмагым джаз мюзиклына рәхим итегез. Билетларны театр кассасы һәм рәсми сайттан алырга мөмкин. Яшь чикләве 12+. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Данил Мастер яңа акция игълан итә. Бары тик июнь аенда шкаф купыга заказ бирсәгез, комод бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта алмашынучан болытлы һава. Республикабызның кайбер районнарында көндезге һәм кичке сәгатьләрдә яңгыр явачак. Урыны белән яшен вакытында кыска вакытлы көчле җил. Төньяк чыгышта температура 25 градуска кадәр. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Мензелевскида аз болытлы һава, температура 26 градуска кадәр. Алдагы көннәрдә дә температура югары саклана дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшемнәр көтелми, җил көньяктан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аяз, кояшлы һәм җылы һава торышы көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз болытлы һава, температура 26 градуска кадәр. Халык сынамышларына ышансак, җәйнең беренче ае җылы һәм эссе булса, көзнең дә беренче ае җылы булыр диләр. Һава торышы чыгарылышының иганәчесе Биотек компаниясе төркеменең күзне саклау һәм яхшырту өчен булдырылган Оптимак инновацион комплексы. Оптимак дөньяга җиңел кара. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак». Смотри на мир легко.
Вкусные цены на квартиры в сданном и строящихся домах. Жилой комплекс «Грин» от ЮИТ. 5 минут от Агавы на проспекте Победы. Торопись, зеленее не будет. 233-03-03. Грин Тра комплексы елга янында һәм Соф һавада урнашкан. Моннан Совет районында хукук саклау академиясе тукталышына кадәр нибары 5 минут. Әзер йортның соңгы фатирлары һәм отышлы бәяләр. ЮИТга шалтыратыгыз. Телефон 233-03-03. Башкалабыз Казанда аз болытлы һава көтелә. Температура 28 градуска кадәр. Төньяк көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 48%. Җирнең магнит кырытыныш. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Доктор Озка умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Озка килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз.